яңа уку елына без 5 класста, 5 сыйныфларда бер сыйныф ким дигәндә фақат татар телендә генә укытыла торган итеп ачарга ниятлибез. Бүгенге көндә безнең мөгаллимнәребез дә әзер һәр фәннән укытырга татар телендә, шулай ук сыйфатлы белем бирергә, сыйфаты һич тә кими булмаячак. Һәм уку әсбаплары буенча да без ул мәсьәләне хәл итәчәкбез. Бүгенге көндә без фақат әнә шушы сыйныфка балаларны туплау белән шөгыльләнәбез һәм инде әти-әниләргә мөрәҗәгать итәбез. Без бүгенге көндә лицейбызга Чаллыдан гына түгел, республикабызның төрле шәһәр районнарыннан да балаларны кабул итәргә әзербез. Чөнки бездә интернат бар, яшәргә мөмкинчелек бар. Безнең электән дә балалар килеп йөридиләр интернатка. Минзәлә, Тукай районы, Сарман районы, Азнакай районыннан, Мөслим, Мамадыш, Актаныш хәтта районнарыннан безгә килделәр. Шуңа күрә кабул итәргә әзербез ул балаларны. Менә Шамил әфәнде төгәлрәк аңлатыбрак әйтсәгез иде. Менә бит инде математика, физика, геометрия кебек катлаулы төгәл фәннәр бар инде. Менә сезнең инде шушыларны укытырлык укытучыларыгыз да бармы? Һәм инде аларны каян аласыз, каян топыйсыз? Чөнки инде андый укытучылар юк шикелле гомумән. Юк, безнең коллективта андый укытучылар бар. Чөнки элегрәк вакытларны искә төшерсәк, татар телендә укыту булган Галия Кыш лицейында. Шуңа күрә менә укытучылар белән сөйләшеп, бер фикергә килдек. Бүгенге көндә алар укытырга әзер. Әле 5 класста әлегә сыйныфта геометрия, алгебрага бүленү юк, ләкин соңрак булган чиракта укытучылар барыбер дагы укытырга әзер. Татар телендә. Менә аннан соң инде шушы татар сыйныфы дигәч инде мәктәп директорлары, укытучылар да әйтәләр, әти-әниләрнең ризалыклары юк, алар ризалык бирми, шуңа күрә инде менә без урысча укытырга мәҗбүрбез диләр. Менә ышанычыгыз бармы? Сезнең татар сыйныфына балаларын бирүчеләр булырмы? Менә хәзер бу эшне без башлап җибәрдек. Әлегә җыелу сүлпәнрәк бара, ләкин ышаныч бар. Ләкин аның эшләү масштабын киңәйтергә кирәк безгә. Шуңа күрә менә сезнең массалы күләм чаралары ярдәме белән мин бу максатка без ирешербез. Шамил әфәнде, менә инде күп кенә очракларда шушы татарча укый башлаган балалар инде шушы мәктәптәге урыс балалары белән аралашып, татар мөхитен югалта дигән фикерләр дә әйтелә. Менә шушы татар сыйныфы сездә инде урыс мөхитендә югалып калмасмы? Безнең лицейда гомумән урыс балалары юк. Аралашу дәрестән тыш татарчада, русчада алып барыла. Тәрбия юнәлешләренә күчсәк, алар фақат татар телендә генә, аннан соң безнең әйбәт кенә яхшы гына эшләп килә торган коммуникатив түгәрәкләр дә бар, әйтик шул ук театр, шаяннар һәм тапкырлар клубы. Шуңа күрә ул балаларга проектлар татарча яклау, шуңа күрә ул балаларга бөтен шартлар да ул яктан каралган.